Безнең шул тупачнак инде. Мин бик кичкенә идем әле, 4 кенә яшь иде. Әтине Наратлы Кичү авылына эшкә чакырдылар, без шунда күчтек. Һәм мин Наратлы Кичү авылында балалар бакчасына йөрдем. Мәктәпне укып бетердем инде, урта мәктәпне 10 ел иде ул вакытта. Аннан соң Казанга килеп университетның журналистика факультетына укырга кирдем. Шул вакытта эшли башладым Татарстан эшләре газетасында. Һәм шул чордан башлап минем исем инде шактый билгеле исемгә әйләнде, күпләр белә башлады. Газетага мәкаләләр язудан тыш әкрен-әкренләп башта юмористик хикәяләр яза башладым. Аннан соң зуррак күләмле хикәяләр, бәяннәргә күчтем. Аннан соң Равил, син бик җитди темаларга күчтең, әлләме? Әйтеп кенә бетерәм, яңа татар пьесасы дигән бәйге иклан иттеләр дә, беренче елны аны иклан иткәндә ул яшьләр өчен дип иклан ителгән, катнашучыларның яше 35-тән артмаска тиеш. Миңа ул вакытта 34 яшь иде. Менә мин үземне сынап карыйм әле, пьеса язып карыйм әле дип драматургиягә кирип киттем дә, шуннан бирле чыга алмыйча йөрим. Бер ел калган дию инде сиңа димәк күпмедер күрәмдә мотивация бирде. Әгәр шунда 5 ел калган булса, вакыт бар әле дип язмаган булар идең, әйме? Бәлки шулайдыр. Менә бит. Мин исә менә син инде шаярудан бераз җиддигә күчтем дидем. Мин киресенчә менә шаяруга кайтып калырга күчәргә тәкъдим итәм сиңа хәзер. Менә безне хәзер Болгар радиосында ВКонтакте рәсми төркемендә 70 меңләп абунәчебез барыйлар, әйме? Син инде 189 сантиметр дип әйттең, авырлыгын әйтмәдең бит әле. Авырлык 128 килограмм. 128. Безнең бүген студиябездә, димәк, драматург, прозаик, журналист кына түгел, пәһлеван утыра дисәм дә, Равил басып күрсәтә әле безнең. Менә, менә кул селкәп әйме безнең менә башында иде Равил. Сез дә дуслар безнең сафларга кушылыгыз, карарга, тыңларга була гадәттәгечә. Менә шундый безнең мөхтәрәм пәһлеван шәхесләребез. Равил, дөрестән дә син инде мин сине студент чагыннан яхшы беләм, әйме Татарстан яшьләр газетасында эшләгәндә үк син популяр журналист буларак таныш, каләм иясе. Шулай да тормышыңда танылу өчен иң зур мөһим роль уйнаган вакыйга менә шушы син әйткән шушы драматурглар бәйгесе сәбәпче булдымы? Әллә тагын башка сәбәпләр дә булдымы? Менә син төпләп инде язучылыкка кирип китүеңә. Журналист буларак инде сүздә юк, танылу Татарстан эшләрендә эшләгән вакытта булгандыр. Язучы, драматург буларак 2010 елда Шаллы Татар дәүләт драма театрында аның ул вакыттагы баш режиссер Рафаил Ибраһимов Абагал Масашы була дигән минем пьеса буенча спектакль, драма чыгарды. Һәм менә шул спектакль ул бик озак еллар буена сәхнәдә барды. Аны ТНВ каналы төшереп, ел сайын 2-3 мәртәбә күрсәтте. Шуңа да карамастан барыбер халык театрга килеп карый иде. Менә әйтәләр бит инде, телевидениедән күрсәтсәләр, аннан соң халык театрга йөрми диләр. Инде йөриләр иде, карыйлар иде. Монда киресенчә булды инде синең. Дөрес, анда ул берничә елга тукталып торды, чөнки анда журналист ролен уйный торган безнең Фәнис дигән егетебез, актерыбыз вакытсыз үлеп китте дә, ул тукталып торды. Ләкин Шаллы театры яңа бинага күчкәч, тамашачылар да сорагач, гомумән артистлар да үзләре бик яраталар иде бу спектакльне. Рафаил Ибраһимов аны яшь артистлар белән яңадан яңартып куйды. Анда бит инде яңа театрда ут мөмкинлекләре дә, сәхнә мөмкинлекләре дә башка яңаша куелды. Һәм хәтта 2 ел рәттән ул спектакль Тукай премиясе номинантында булды. Менә шушы пьеса, ул бит инде менә бүген тәкъдим ителгән китапның да исеме Абагал Масашы була, ул пьесалар җыентыгына да исем биргән. Пьеса гомумән менә шул чыккач мине драматург буларак таныдылар дип исәплим, чөнки премьерага Казан хәтле Казаннан Туфан Миңнуллин белән Разил Вәлиев килгәннәр, Равил Сабыровның яңа спектаклен карыйбыз. Махсус, әйме? Махсус. Менә бит инде зур вакыйга. Инде бүген синең икенче, мин белгәне 2023 елда синең беренче китабыңны тәкъдир итте. Мин шәхсән үзем катнашкан идем. Бүген инде андый мөмкинлек булмады. Син бүген үзең безгә килдең, әйме. Ничек менә туры килүе, әйме? Әлеге безнең тапшыруның вакыты, синең шушы икенче китабыңны тәкъдир итү вакыты. Монда инде синең 2 елга бер китап туры килә диергә мөмкин, әйме. Күп тираж белән чыкты. Бу әсәреңнең
менә яңа иҗат ителгән әсәреңнең кыскача эчтәлеге, шулар турында бераз безнең радио тыңлаучыларыбызга бәян итсәң, чөнки сине хәзер инде әдәби кафеда белделәр әйме, ләкин безнең әле күп санлы тыңлаучыларыбыз белеп җитмәй бит әле бу турыда. Белмим, мин нишләптер нәкъ менә китап чыгаруга әлләни бик игътибар бирмичә йөрдем моңалча. Мин инде менә бу Аба калмаса була китабының редакторы Вахит Имамов Шалда эшләгән вакытта Шалы язучылар оешмасының җитәкчесе дип инде ул күргән сайын сүгәйде 2 метрлы буең белән китапта чыгармыйча йөрисең дип инде. Аннан соң язучылар арасында не булды бит инде, бәйге булды. Аның җиңүчеләренең романнары китап булып чыкты. Ул бит теге минем теләк булганнан түгел, ул бәйгенең ниләре шундый иде, шартлары шундый иде. Аңа хәтле минем балалар өчен Ак әби дигән китап чыккан иде. Аннан соң Фәхрине үтереп ташладылар романы китап булып чыккач, аны русчага тәрҗемә итеп, русчага тәрҗемәдә аның исеме булды Чисто татарское убийство. Ләкин китапны алай дип атарга теләмәделәр аны чыгаручы мөхәррирләр, тагын 5-6 минем хикәяне рус теленә тәрҗемә итеп, китапның исемен Нельзя отключать солнце дип куйдылар. Менә монысы инде була минем 4нче китап, пьесалар җыентыгы, әле мин исәпләп утырдым. Әгәр дә минем барлык пьесаларымда китап итеп чыгара башласаң, тагы шундый 2 җыентыклык пьесалар бар әле минем. Моңардан тыш минем җыеп куйган проза җыентыгы бар. Анысы гомумән кирпич калынлыгындагы китап килеп чыга инде. Война һәм мир булайны бай. 500 ничә битлек буларга тиеш була ул. Ну, белмим, вакыты җитәр, алар да бер заман чыгар дип өметләнәс килә. Гомуми бу 4 китабыңның тиражы күпме, Равил, хәзерге вакытта? Хәтерем ялгышмаса, балалар өчен китап ул чыккан иде 2000 тираж белән, Фәхрине үтереп ташладылар 1500. Нельзя отключать солнцены, аны чыгардылар субсидия хисабына, анда финанслар чикләнгән, шуңа күрә ул 500 экземпляр белән чыкты. Бүген тәкъдим ителгән пьесалар җыентыгы 1000. 5,5 тирасы, әйеме? Ләкин сез шуны да онытмагыз, минем дәүләт театрларында гына куелган 14 спектакль бар. Аларның тамашачыларын исәпләсәң, анда 100 меңнәр белән исәпләнә торгандыр инде хәзер. Радио тыңлаучы дуслар, безнең бүген мөхтәрәм кунагыбыз, кемнәр безнең тулкыннарга яңа гына кушылды. Татарстан Республикасы Язучылар берлегенең Әлмәт бүлеге җитәкчесе Туфа Миңнуллин һәм Саҗидә Сөләйманов исемендәге әдәби премияләр лауреаты, әдәби казанышлар өчен медале иясе, драматург, прозаик, журналист, пәһлеван Равил Сабыр. Димәк, 189 буй озынлыгы 120 килограмм. Инде мин менә шушы кадәр санап чыктым да, шушы синең килеш-килбәтеңә пәһлеванлыгыңнан шүрләп бирделәр микән әле шул кадәр танылган исемнәрне дип шаярып әйткәндә. Ләкин синең дөрестән дә, Равил, иҗатың, синең тырышлыгың һәм фамилияңа туры килгән сабырлыгың миндә соклану уятты. Бу фамилияңа да тукталсаң иде. Сабыр итеп синең язуларың бу синең гаиләң, дөресрәге нәселең белән бәйлеме? Бу фамилияме, әллә бу синең инде әйтәләр бит әле тәхәллүсме? Ну, тәхәллүс әйеп, псевдоним инде. Шынлыкта мин тормышта бердә алай теге сабыр кеше дип әйтә әйтмәс идем. Аркаил Зайдулла күптән түгел искә төшереп утырды, алып килде ди бер җегет ди, ну мине сөйли инде. Хикәя ди, Иделгә ди, тәхәллүс алган үзенә сабыр дип әйтеп, Равил Сабыр дип әйтеп. Нигә андый алдың дип сорадым ди. Менә мин тормышта бердә сабыр түгел, менә шул исем тәхәллүсне алсам, сабыррак булмасмын микән дип әйтте ди. Һәм еллар узды ди, кеше ди, барыбер үзгәрми тормый үзгәрә ди, ул ди сабырланды ди, әзрәк ди утырды ди, салдырак әйберләр яза башлады ди. Килеп чыгуы аның бик кызык. Мин бит инде мәктәптә укыган вакытта, соңгы сыйныфта, 10нчы сыйныфта укыган вакытта журналист булам дигән хыял белән яши башладым. Һәм журналистик факультетына укырга керер өчен газетада чыккан материалларым булырга тиеш. Мин төрле газеталарга яза башладым инде. Алар портфолио туплый башладым.
Алар әзәзләп чыга башладылар инде. Анда язып куелган Равил Сабиров, Ратлы кеше урта мәктәбенең 10-нчы сыйныф укучысы. Безнең класс җитәкчесе, ул минем бик зур дустым Фирдәүс Абайдадин. Берсендә шаярып әйтә инде миңа. Ни ди, Равил ди, ну бит язучылар ди, алар ди, офны ди алып ата ди. Ни, ну син дә үзеңә ди берәр ни кызыклырак псевдоним ал инде ди. Менә мәсәлән ди, теге Америка язучысы ди, җырдан алган ди, О Генри дип куйган ди. О Генри дип башланган инде бер җыр булган да, ул шуннан алган инде О Генри. Ну син дә үзеңә табып инде берәр инде псевдоним ди. Мен әйтәм, ну ярар, Равил Сабир дип куйырмын ди инде, офны алып атырмын ди. Ну юк инде алай бик гади була бит инде ди, Сабир гына дип куйма инде. Ну һич югы Сабыр дип куй инде ди. Ярар, мен әйтәм, Сабыр дип куйырмын. Ну ул вакытта ул барбер Сабиров булып чыкты инде, мин мәктәптә укыган вакытта, аннан соң Татарстан эшләрендә эшләгәндә, мин Равил Сабыр дип теге ул вакытта бит кул язмаң, теге кагазга ручка белән яза идек. Аннан соң машинистлар җыя иде. Компьютерда җыеш түгел. Мин Равил Сабыр дип язгач, машинистка җыя Сабыр дип, редакторлар төзәтми шулай чыга башлады да шулай таралды инде. Һәм инде радио безнең укучылар арасында да инде Равил Сабыр дип кабул итәләр. Гомумән кешегә үсен әйтмешли карап кан инде исем кушасың, шулай изләдиләр бит инде, әйме? Ана иң кызыгы шунда, ул Сабыр дигән тәхәллүс дип әйтим инде, псевдоним икесе дә дөрес инде. Миңа ничектер менә ябышты, әйме? Сине Сабыр дип кына йөртәләр хәзер. Әйе. Татарстан яшьләре бит инде ул вакытта бик зур тираж, 300 мең тираж белән чыга иде, аны бөтен кеше укый иде. Һәм Сабиров фамилияле, мәсәлән, Рәшид Сабиров, безнең конферансье, ул да берничә афишасына Рәшид Сабыр дип куеп карады. Аңа ул ябышмады, аны ул кире Сабировка кайтты. Тагын кайсыдыр бер шагыйрь бар булсын, кемдер бар инде Сабиров исемле, ул да куеп карады, аңа да ябышмады. Әйе, Шиләбедән бугай ул. Әйе. Я ябыша, я юк инде. Менә мин теге беренче булып алганга икән инде белмим, миңа ул ябышып калды, башкаларга юк. Менә шулай бит ул, әйме, кемгә нәрсә килеше, шулай бит инде. Менә димәк инде сиңа. Ләкин вакыт бар, әйме. Инде сине Вахит Абый Имамов шушы хәтле гәүдәң белән йөрмә, инде китап чыгар инде. 2 метрлы буйың белән. Китап чыгарга сине мотивация биргән, әйме. Ләкин хәзер инде сабырланырга кирәк, микерсенчә актив булырга кирәк. Мөмкин кадәр синең менә шушы кирпеч канлыгы әдәби әсәрләреңне дә чыгарга кирәк, башкаларын да чыгарга кирәк. Гомумән, менә илһам чыганагын каян аласың син, Равил? Ничек менә киләсең? Шу мин сокланам, мисал өчен, андый әсәрләр язып утырырга хәзерге вакытта бөтен кешенең кулында смартфон, бөтенесе интернетта, әйме. Синең шундый саллы китапларың, гомумән үзеңдә дә күңелеңдә менә бу китапларны укучы булыр микән дигән шундый сорау тумыймы? Китапларны укучы бар, алар электә күп түгел инде, дөресен генә әйткәндә, китап укучылар. Шуңа күрә хәзер теге телефонны, интернетны гына гаепләү бәлки дөрес тә түгелдер. Китап уку ул теге ни кебек инде, театр кебек. Менә театрны бит инде бетә дигәннәр. Кино чыккач, театр бетә. Всё, бетте. Менә кино аны алмаштырачак. Юк, кино үз урында, театр үз урында. Телевидение чыккач, театрга всё хана бетте, булмаячак ни бер нинди театрда, телевидение генә булачак. Бер кинода да бар әле. Юк, телевидение үз урында, театр үз урында. Китаплар белән дә шулай. Интернет, социаль челтәрләр, белмим анда мессенджерлар, шайтан Көвиналар. Шенжендерлар. Алар үз урында. Менә басма китап, аны бит ачып теге җибәргәч, аның битләреннән килгән исегенә дә үзе генә дә ни тора. Ул бит ниндидер шундый бер энергетика яма. Энергетика, ниндидер магия, ниндидер сихр бит. Хәтта электрон китаплар укыганда да сизелә ул. Бер караганда шул ук. Һәм аннан соң китап уку ул кешенең баш миешендә файдалы. Чөнки син бит кино караганда, сиңа режиссер менә ничек итеп күрә героyны, шундый итеп күрсәтә. Кайсы җирен күрсәтергә тели, шул җирен күрсәтә. Я борынын күрсәтә, я күзен күрсәтә, я гәүдәсен тулысынча күрсәтә. Язучы сиңа текстта фантазия өчен бик зур урын, бик зур мәйдан калдыра. Син үзең нинди итеп күз алларга телисең аны, шундый итеп күз аллыйсың. Шуңа күрә синең баш миең бик актив эшли текст укыганда.
Һәм бу кешенең фантазиясе, баш миенең активлыгы ул сәламәтлеккә бик файдалы үзегез белгәнчә. Шушы сүзләреңнән соң әле минем шуны да истисе килде. Димәк, китап укырга яратучы кешеләр, алар бик фантазер, үзләреннән нәрсәдер истеп, менә шулай итеп байытып әйе әсәрләрне тагын да менә шулай бу дөньяны нурландырып, байытып, тагын да яхшы якка үзгәртеп яшәүче кешеләр күбрәк китап укый дияргә мөмкин. Шулай бит инде. Башкача була да алмый. Инде теге юкка гына әйтмиләр бит, язучының әсәрен укучы язып бетерә диләр. Чөнки язучы язганга укучының фантазиясе кушыла бит. Ул фантазия кушылгач, әсәр бөтенләй башка нурлар белән уйный башларга мөмкин. Дәрәҗәле исемнәр иясе. 4 китабың чыккан инде, яме. Тагын әле шагасылары да бар. Яшь чакта, бала чакта куйган максатыңа ирештеңме синең? Гомумән планнарыңны тормышка ашырдыңмы? Иң мөһимнәрен. Әле бармы алда? Дөресен әйткәндә, мин яшь чакта, бала чакта. Ну, бала чакта бит. Студент чакта, яшь чакта бөтенесе бергә. Ни, космонавт була. Аларны узып киттек инде, аларны узып киттек. Җитлеккәнрәк шырны әйтүен. Җитлеккәнрәк шыр минем ничектер бу җәмгыятьтә үземнең урынны аласы килә иде. Ничектер кешеләр белә торган, таный торган, хөрмәт итә торган кеше буласым килә иде. Теләсән инде барлы юклы вак чиновниклар теге эткәләп, төрткәләп аяк пычрагын сылап китәргә мөмкин булмаган шундый бер фигура, шундый бер шәхес буласым килгән иде минем студент елларында. Синең гәүдәң инде моңа дәдитәйе. Ул гәүдәдән дә тормый, ул күрәсең тора характердан, тора кешенең иҗтимагый эшчәнлегеннән. Ну, әгәр дә менә шуны күз алдында тотсак, күпмедер дәрәҗәдә бу хыяллар тормышка ашты һәм мин максатларыма ирештем дип әйтергә була. Әле бу максатларга ирешкәнең берникадәр генә, ләкин әле тагын максатлар куеп яшәргә кирәк әйеме? Һәм инде сабыр итеп яшәргә кирәк инде булар синең барсы да сиңа солынган табигать тарафыннан, тәрбиядән, гаиләдән. Син хәзер Әлмәт төбәгенең иң танылган бай дип әйтгәндә әйеме? Язучылар берлеге төбәген җитәклисең. Ниндирәк үзгәрешләр кертергә исәп, ниндиләрне кертергә өлгердең? Гомумән төбәктә әдәбият үсеше хәзерге вакытта ничегрәк? Бу теманы да читләп бетмик әле. Бу вазифага мин 24 елның 15 ноябрендә билгеләнгән идем. Бер ел була инде, әйеме? Ул теге сойлап куела торган вазифа түгел, аны язучылар берлегенең рәисе билгели инде. Билгеләнгән вакытта минем алда шундый максатлар куйдылар инде. Беренчедән, нефть төбәгендә, Татарстанның көньяк көнчыгыш районнарында әдәби процессны активлаштырырга, җанландырып җибәрергә. Икенчедән, яшь авторлар эзләргә, аларның иҗатларын активлаштырырга, аларга булышырга, популярлаштырырга һәм башкалар. Һәм менә мин 3 көнлек Казанга безнең Аркаилә Зайдуллага җибәрдем 11 ай эшләгән буенча хисап. 11 айлык эшнең кыскача гына хисабы да 11 бит булды. Шуңа күрә эшләгән эшләр шактый, яшь каләм әһелләрендә, талантларында табарга тырышабыз, шараларында күпләп оештырабыз. Ләкин дөресен генә әйткәндә, эшлиселәре тагын да күрек. Равил, инде безгә Болгар радиосына замандаш тапшыруына китабың чыккан вакытта гына түгел, гомумән дә килә, яме кунакка безнең. Ярар, шакырыгыз, мин Казанга килгән саен кирип чыгарга гариза. Укучыларың белән, тамашачыларың белән шулай рәхәтләнеп, бу әле безнең беренче күрешелеш, танышу, сабыр гына сөйләштек, киләсендә тагын да активрак, тагын да безнең заманыбызның проблемалары хакында, казанышлары турында, милләтебезнең авырткан җирләре турында, һәммәсе турында да без сезнең белән сөйләшербез, дуслар. Болгар радиосының замандаш тапшыруында бүген Татарстан Республикасы Язучылар берлегенең Әлмәт бүлеге җитәкчесе Туфан Миңнуллин һәм Саҗидә Сөләйманова исемендәге әдәби премияләр лауреаты, әдәби казанышлар өчен медаль иясе, драматург, прозаик, журналист, 4 китап авторы, пәһлеван Равил Сабыр булды. Равил, ярар араларны якын итеп килгәнең өчен рәхмәт. Безнең тыңлаучыларыбызны хөрмәт итеп, иҗат уңышлары күрешергә насыйп булсын. Сезгә бик зур рәхмәт.
Һава торышы чыгарылышының иганәчесе Казан шәһәре Салих Батыев урамы 21 йортта урнашкан доктор Хасан стоматология үзәге.